Без инде бик татар конгрессына рәхмәтле, чөнки без 9 ел элек чакырганнар, районнан җибәргәннәр. Бу җыенга инде 9 елдан соң быел бардык. Чөнки безнең шул компаниянең үсеше дәген без гел бәйлибез инде татар конгрессында булып кайтуга. Быел да бик матур узды, 3 көн узды. Безгә инде бөтен яшәү җирләрен оештырганнар. Без Сарман районында булдык. Академия наук да булып, анда җыен шундый сөйләшү булды, бик матур гына. Шуннан инде безнең бик быел төп темаларга керсә инде ул агротуризм турында сөйләнде, бик ошады, без бик тыңладык анда. Ямаширма авылында матур гына җир ясаганнар, Теләче районы сөйләделәр инде Башкортстаннан, тагын башка җирләрдән. Без инде тоже Сабай районында матур гына эшләп киләбез ул өлкәдә. Безгә киләләр Саба районында икенче елга киләбез инде без дә монда күп кенә то Кытай Кытай татар өйләре төзибез бит инде. Шуның өчен бик күп күркәм булды. Оештыру бик зур зур дан дип әйтер идем, чөнки безнең ашатуындагы бөтен җирдә теге каршы алулар, чәк-чәк белән татарча, ул бик мөһим булды инде. Шулай ук безнең соңгы көнне инде рәисебез Рөстәм Нургалиевич Миннеханов безнең белән очрашуда булды. Ул бик үзенең сүзләрен әйтеп, инде без бөтен докладны тыңлагач, без аңлыйбыз, бу татар дөньясында баш, безнең Татарстанда гына түгел, башка җирдә яшәгән татар эшмәкәрләренә бездән ярдәм күп икәнен аңладык. И бик шундый бердәмләп эшләүләрен аңладык. Бу җыенда инде безнең нинди мөһим эш булды. Чөнки без бер-беребезне таныдык. Менә без эшмәкәр буларак, бөтен эшмәкәрләр бер-беребездән нинди шундый бәйләнеш барлыкка килде. Шундый җыен булу, бу Татарстанда, Казанда булу, минемчә, ул бик зур әһәмият, үсеш дип әйтәм, безнең татар халкы өчен, безнең татар эшмәкәрләре өчен. Бик шатланып кайттык. Бик зур рәхмәт районыбызга, җитәкчебезгә, Рәис Нургалиевичка безне сайлап, безнең гаилә компаниясен сайлап, шунда җибәрү өчен. Бик зур рәхмәт.